Әхтәм абый гармончы гына түгел, менә дигән балта остасы да әле. Югары һәм түбән Урысбагы авылларында ул салган йортлар шактый. Хәзер пенсиядә вакыт күп, шулай да гел гармон уйнап утырып кына булмый бит инде ул. Фатирдагы кухня җиһазлары, карават, өстәлләр барысы да аның кулы белән эшләнгән. Моннан 41 ел элек Әхтәм абый бәләгә тарый. Аның сул кулы эшләп торган станокка эләгеп бармакларсыз кала. Гармончы өчен моннан да зур югалту мөмкин түгел. Ләкин Әхтәм абый бирешми, гарипләнгән кулы белән дә сыздырып гармон уйнарга өйрәнә. Ничек мөгъҗиза димисең инде моны? Тальян аеруча Варанский, Саратов гармоннарының моңы бернинди алыштыра алмый ди Әхтәм абый. Баянның тавышы бар, ләкин моңы юк. Форсат чыккан саен ул кулына Тальян ала. Баян дигәннән Әхтәм абыйның өендә бүген 20дән артык уен коралы бар. Иң кызыгы ул аларның барысын да үзе ясый. Хәзер карап чыгасың, түзетмәләр тикшереп инде. Ил сынган була. Менә бу гына пополам сыналар алар. Обычно. Менә хәзер шуны ташит итәм, менә бу нине клапканы. И моны чыгарып атам. Анары бүтән пластинка шуңар поткан итәм. Теге тискидә, менә моның белән. Менә бу натфилне бархатный, алмазный. Только бу гына алмазный гына гына. Бүтән просто ялмый. Шуның белән генә ташит итәм. Инде хәзер нәзик тавыш чыгарасың килсә, менә моны нәзик әйтергә кирәк, менә монда. Вот. Менә бу кояшың да. Вот менә койрыйсың. Менә булай. Тавышны нәзик әйтер өчен. Инде колынрак әйтерсең килсә. Колын тавыш итәсең килсә шуны. Менә моннан ташит итәсең, менә бу җирдән. Вот. Ул тавышы уже бас тавыш бирә. А монда югары тавыш бирә тегене. Анар бу ягын корыйсың менә шулай тоже. Икесе бер пока булы исправный инде булар, исправный. И бер төсле тавыш бирә. А яңгыш булса, бусы колын булса, менә кыстырам да, конечно, ташит итәм менә шулай. Чтобы моңар туры килсен, чтобы. Менә сызгыртып карыйсың. Бер тавыш чыксын, бер то. Бер генә. Разный булса, бузык булса, ул икене чыгара. Бер генә тан. Разный булса, бузык булса, ике караган, шуны батган әйтәсең инде. Минем яңа танышларым искиткеч матур яшиләр. Әхтәм абый пенсияга чыккач үзенә яңа шөгыль тапкан. Бүген ул Яшел Үзәннең Горький исемендәге мәдәният сараенда эшләп килүче гармончылар ансамбленың иң актив артисты. Соңгы елларда концертлар белән Татарстан районнарында гына түгел, күрше республикаларыбызда да йөреп чыккан. Бүген тормыштан зарланып, күктән төшкәнне яки кемдер китереп биргәнне көтеп ятучылар күп. Хәтта төшенкелеккә бирелеп, яшәүдән ваз кичүчеләр дә аз түгел кызганычка каршы. Шуңа да янәшәдә Әхтәм абый кебек авырлыкларга да карамый тормыштан ям, эшеннән тәм табып яшәүчеләр булганда күңел сөенә.